Хәерле кич, кадерле дуслар. Безне һәр даим карап баручы театр сөюче тамашачыларыбызга хәерле кичләр телибез. Һәм үзебезнең 10 дөрес җавап тапшыруын дәвам итәбез. Бүген мин сезнең белән таныштырырга, сезнең янга искиткеч затлы кешене чакырдым. Иҗаты да, үзе дә, язмышы да бик бай булган, искиткеч эшкерсез кешене чакырдым. Ул Татарстанның атказанган артисты Фәймә Бикмуратова. Исәнмесез, Фәймә апа? Исән, Резида. Хәерле кичләр. Хәерле булсын. Фәймә апа, иң беренче соравым сезгә. Сез безнең тапшыруның алдагы чыгарылышларын караган идегезме берәрсен? Әйе, барысын да карап бардым. Димәк, сез безнең тапшыруның кагыйдәләрен беләсез. Беләм кебек. Мин сезгә 10 сорау әзерләдем. 13? Юк, 10. 10. Юк, артык түгел. 10 сорау әзерләдем. Һәм әлеге сорауларга бары тик җавапны дөрес итеп һәм гомумән әлеге сорауларның темасына сез генә сөйләшә аласыз, сезнең генә хакыгыз бар. Шуңа күрә мин сезне кунакка чакырдым. Рәхмәт. Һәм әлеге сорауларга күчкәнче, әйдәгез, Фәймә апа, сезнең турында әз генә сөйләшеп алыйк. Сез кайсы яклардан, нинди гаиләдә тәрбияләнеп үстегез? Мин беләм, сез үзегезнең туган ягыгызны бик яратасыз. Әлбәттә, аны яратмаска мөмкин түгел бит. Минем горурлык инде ул гомер буе менә кайсы яктан диешкә Тукай диясем килә минем. Арча районы Иске Ябаш авылында Тукай Кырлайдан 8 километр гына ераклыкта ул. Без Тукай Кырлай мәктәбен битергән кешеләр инде. Аның белән дә мин бик горурландым гомерем буе. Менә бик матур табигатьле, шүрәле урманнарында читләүкләр, җиләкләр җыеп үскән бала мин. Матур итеп сөйлисез шул хәтле. Рәхмәт. Минем дә шунда туасым килеп китте. Гаиләмә килгәндә бик ишле гаиләдә тудым, анысын тагын беләсез инде. 7 малай, 7 кызлы гаиләдә 12нче бала булып дөньяга килгән кеше мин. Балалы гаиләдә. Әйе. 12 саны минем гомерем буе мине бәхеткә таба тәгәрәтеп барган 12 саны. Сез 12нче сабый булып тудыгыз. Әйе. 12 ай ел дәврендә, 12 сәгатьтә 12 саны минем өчен һәр вакытта да бәхет китерүче сан булып барды. Ничек кызгаймы? Әйе. Бик кызыклы факт бу. Әти-әниләрегез нинди кешеләр иде? Гади колхозчылар дип әйтсәм дә була. Колхозчы дип әйтәбез инде без аны. Әти гомер буе колхозда Яшелчә бакчасы булган инде безнең авылда, без бала вакыттарак. Шунда бригадир булып эшләгән. Колхозда бүленеп чыккан ниләр бит инде. Шунда бригадир булган инде. Сугыштан соң Русия итеп әйткәндә сразу дибез бит инде. Сразу өйләнгән дә инде. Әни инде килгән елларда шул әти белән бергә шул Яшелчә бакчасында эшләгән дә. Аннары балалар киткәч бер сартыннан берсе ничә бала, 14 бала, аның эшләргә вакыты да булмаган инде. Менә шулай итеп, шундый. Сезнең бала чагыгыз бәхетле бала чак дип әйтә аласызмы? Резида, син бу тапшыру, менә бу сорауга аерым бер тапшыру әзерләсәң, мин сәгатьләр буе, көннәр буе үземнең бала вакытымны сөйләп утырырга әзер. Мин ул турда әллә качан китап та язып чыгасым килә. Вакыт кына җитми миңа. Сезнең бит туганнарыгыз турында гына, сезнең бер туганнарыгыз турында гына сөйләсәң дә 14 кеше язмышы бит. Әйе. Менә шулай. Минем һәр вакытта да менә мине әйтәләр иде. Менә кая барсам да, инде кем белән танышсам да, элек гастрольләрдә йөргән вакытларда да, больницага барсам да, инде теге роддомнарда яткан чаклар була. Мин гомер буе горурланып, һаман мактандым. Мине менә иптәш кызлар да әйтәләр, Фәймә мактанырга тотына инде диләр. Ничек мактанмыйсың, Резида? Үзең уйлап кара, шушы әйбер белән, шушындый әти-әниләр белән ничек мактанмаска мөмкин? Аны бит күз алдына китерүгә дә, менә минем үземнең тәннәрем шомыртап китә. 14 баланы дөньяга китерү турында, шуларның һәр берсенә дөрес тәрбия биреп, дөрес юл күрсәтеп, һәр берсен гаиләле итеп, һәр берсенә белем биреп,
олы юлга бастырырга, тормыш юлына бастырырга күпме кешеләр кирәк. Менә хәзер җае чыкканга гына әйтәм, сезнең бер юбилей кичәгездә экранда сезнең туганнарыгыз турында видеоролик, фотолар бар иде. И шунда Фуат абый Зарипов, Фуат абый безне караса сәлам, Фуат абыйга. Без сәхнә артында аның белән шулай сөйләшеп тордык, комментировать итеп видеоны. И шул вакытта мин ул нык исемдә калган, ул әйткән иде. 14 бала, бу балалар бит көн сайын бер кисәк ипи генә ашаса да 7 буханка ипи бит бу дип әйткән иде. Нинди тырыш кешеләр булганнар бу, аларның әти-әниләре. Шунсын да әйтеп китәм. Тырыш кына да түгел, алар легендар кешеләр. Әтине алсаң да, әнине алсаң да. Менә син шундый темага кирип киттең, минем күземә хәзер яшь килә инде. Җыламыйчы гына. Сөйли дә алмыйм. Бу горурлык яшьләре. Әйе, горурлык яшьләре. Рәхмәт яшьләре ул. Әйе. Ей, апалар, абыйлар сөйли торганнар иде. Менә 47 елда иң беренче абый туган бит инде. Сугыштан соңгы ачлык еллары, авыр еллар, әнинең сөйләгәне бар иде. Сугыштан соң иң менә авыр вакытлар, 2 бала вакытында әти кладовщик булып та эшләгән инде, ул шул никә кадәр күрше авылда булган инде, бөтен икмәкләрне саклау ниләр. Әти авылдан барып эшләүче шул нигә күрше авылга шул кешеләр артыннан әнигә дип икмәк биреп җибәрә торган булган нәрсә дә булса, алар аны алып кайтканнар да әнигә бирмәгәннәр. Әни шунда 2 баланы, әле тавыклары да булмаган бит аның. 1-2 тавыклары булган, шул бер күкәй сала торган иде ди тавык шул көнгә. Шул бер күкәй белән 2 баланы шул бүлеп ашатып ничә көн тотканым булды дип сөйли торган я. Андый вакытта булган. Аннарысын әзрәк инде тормышлар җайлана киткәч, ак күмәч кенә ашатып үстердем мин балаларга дип әйтә торган иде. Тырышлык менә шунда. Атны җигеп чыгып китәр идем, атагыз эштә вакытта бер капчык онны салып кайта торган идем дип сөйли инде. Ул заманнарда ул бит инде күз алдына китерсәң, эй күрше кызлары Исмәгыйль, бер генә телем ипи алып чыга әле, әнисе, бер генә телем ипи миңа алып чыга әле дип килә торганнар иде, дип сөйли торганнар иде. Менә булар бөтенесе дә хәтердә калган. Менә аны онытып та булмый. Менә булар белән горурланмыйчы да мөмкин түгел. Әлбәттә, онытырга ярамый да, әлбәттә ничек итеп аларны. Рәхмәт, Фәйим апа. Бу тапшыруыбыз башыннан ук мин теге ниндидер матур китап укыган кебек. Мин булай да сезне тормышта да сезнең белән без бит инде бер грим бүлмәсендә булгач, сезнең белән бик яратам сөйләшеп утырырга. Шуңа матур тарихлар тыңларга дип әйтәм. Шуңа күрә без әле сөйләшүебезне дәвам иттербез. Хәзер сорауларга күчик. Сез үзегез теләгән йөрәкне аласыз да, сорауны кычкырып укыйсыз да, һәм җавап бирәсез ул сорауга. Бу кадәр йөрәкләрне әлбәттә менә шушы уртадагысын алыйм әле. Барысын да ташлап, туган авылыгызга кайтып яши алар идегезме? Бик теләп мин бу әйберне эшләр идем, әмма дә ләкин бу хәзер инде мөмкин түгел. Нишләп? Мөмкин түгел. Ник дисәгез, безнең авыл бәләкәй генә авыл бит инде. Хәзер балалар үсте, балалар төпләнделәр шушы якта. Бигрәк тә улым инде монда безнең янда калды. Ул Мәскәү хәтле Мәскәүдә укыды да, шунда калам дип өметләнеп, ничә ел укыган дәврдә шулай үзенә ышанып яшәде. Эй, улым, син шунда еракта каласыңмыни, инде безне ташлыйсыңмыни дигән бер сүзем җитте. Мәскәүне ташлап, ул шунда кайтып урнашты. Хәзер әйбәт кенә эштә эшли. Оныклар бар, балалар бар. Аннарысын Марсинның туган җире шушы бит. Мин Марсинны әйдә минем якка кайтыйк дип ничек анда алып кайтып китим. Аның әнисе монда, туганнары монда. Ул анарысын безнең әйдәсем килмәгән иде инде әйтергә мәҗбүрмен. Бер бәләкәш кызыбыз бит инде безнең монда кала. Мин аны калдырып бер кая да китә алмыйм дисле. Исәбем авылга кайтып, үзебезнең бакча башына матур гына кичкенә генә бер йорт салып куярга, бөтен туганнар кайчан телиләр, күпме телиләр шуны хәтле яшәр өчен бер ис алып куясым килә. Бу минем хыялым. Бүгенге көндә сезнең авылда сез туып үскән нигездә Аллага шөкер, миннән алда туган абыем 62нче елда Наил абыем яши. 2 уллары бар, оныклары бар, 2. Кеше уллары әле тормыш кырмады, анысы укып бетерде дә эшләп йөри.
Сезнең туган авыл белән әле бәйле торган җипләр бар. Бик бар. Анда авылның башында 56 елгы Ислам абыем бар. Үзенең улы шунда ук тагын йорт салып чыкты. Менә анда 2 йорт дип әйтергә була. Абый үзе улы белән авылның урта бер урында Исмәгыйль абыем яши иде. Менә 1 апрель көнне 1 ел булды мәрхүм булганына. Аның гаиләсе шунда яши. Әзер генә түбәнрәк төшкәч Әнисе апам бар. Менә авылда туганнарым күп. Кайсысына кайтсам да кылаш җәеп каршы алып, безгә кермисезмени, безгә кулмисезмени дип каршы алып торалар. Иң зур бәхет. Иң зур бәхет менә. Рәхмәт Фәйм апа. Менә шулай. Борса берсе булды. Фәйм апа куркып утырган иде инде сораулар микән дип. Икенчесен аласыз да шулай укыйсыз. Җавап бирәсез. Әйе, монысын алып карыйк. Театрга килгән беренче көнегез турында сөйләгез. Театрга килгән беренче көн. Сез аны хәтерлисезме? Әлбәттә. Аны ничек хәтерләмәскә мөмкин, Резидә? Аны хәтерләмәгән кеше, белмим, нинди кеше була торгандыр. Ничегрәк булды? Бу әлбәттә мин Казан арты баласы буларак Казанны ташлап бик еракка китәсем килмәгән иде. Ну, әмма дә ләкин распределение шулай булгач, аннары курстан бик күбәү килдек бит инде, без 12 кеше килдек инде, җегетләр, кызлар, дуслар. Якташым Раушания да инде монда килде, без аның белән бер бүлмәгә урнаштык инде килү белән. Безне Абдуллаев автобус белән килеп, җип матрасларны, чемоданнарны тиеп, шулай итеп алып кайтты. Без җылый Казан белән хушлашып киттек инде Казаннан аерылып. Монда нәрсә көтәсең? Минем беренче тапкыр килүем Әлмәткә. Безнең курс бер ничәнчедер курсны бетергәч, гастрольгә килеп киттем монда. Мин ул вакытта больниста ятып калдым. Бер бик каты салкын яңгыр астында калып, борыныма гайбарит булган иде минем. Менә шунда мин киләлмичә калдым. Килделәр дә инде Казан җегетләре инде, Мансурлар, Камилләр. Әлмәт бит ул авыл гына. Анда былайга узынга бер урам да, 3 урам аркылыга. Менә шунда 4 урамнан гына тора ул дип, мин әйтәм, ничек без анда яшәрбез инде, ничек анда калырбыз дип куркып кына килгән бик әллә ни зур булмаса, бик уютный гына, бик матур гына шәһәр булып чыкты. Безне бик җылы каршы алды театр. Даже Мөдәрис абый мәрхүм автобус водителендә бик яхшы хәтерлим, аннары ул безне күп еллар әле гастрольләргә йөртте. Менә апаның тормыш иптәше инде ул. Килеп төштек төнлә белән, урнаштырдылар безне Ленин урамында 15нче общежитиегә. Ну ул бик строг общежитие иде, конечно. Анда сәгать ничәдән соң уже ишекләр бикләнә. Без гастрольдән кайтабыз, ишек керәлмичә торабыз. Артистларга гомумән туры килми торган, тулайтрак булган инде. Нәкъ шулай иде. Аннарысын безне ул кагыйдәләр без эштә әйттек инде театрда. Безне выездлардан кайтабыз, керәлмичә салкында туңып торабыз дигәч, 4нче общежитиегә Сөләйман урамына күчерделәр. Күчерделәр. Менә шулай итеп, ул көн килеп моның турында отдельный бер сөйләшә. Менә сезнең артистлар составы, менә сез театрга килгәндә, сезгә менә сәхнәдә ярдәм итүче һәм сезне бик менә җылы каршы алды, шул кеше мине нык яратты дип берәр артист кешене искә ала аласызмы? Әлбәттә, Мөнәввәр апа Нигъмәтҗанова, ул мине кызым Фәймә якташым гына ди торган инде. Мөдәрис абый да мине бик яратты. Даже автобуста төшеп киткәндә, менә шулай тотынып төшәбез бит инде. Шунда келіп қолымнан сыпырып қала тұрған еді. Мөдәрис абый, ұлығын абзый бит инде. Шулай тұрып, ол менә өзінің ярату хисен миңа шулай сездірәдір еді. Мөнәввәр апа киңәшләрен бирәдер еді. Хаман да тормышка чыккачта үзенең менә кайнана белән мөнәсәбәт нинди булырга тиеш, ничек мин аңа дәшергә тиешмен. Менә аңлашылмаучылар килеп чыккан вакытта менә үземне ничек тотырга икәннәр. Менә минем киленем бар, ул шулай эшли, менә булай эшли. Театр тормышында гына түгел, гомумән тормышта шундый киңәшләр бирә иде. Театр тормышында да ул үзенең аның миңа бик күп язып калдырган хатлары бар, рәхмәт хисләре бар. Камал абый миңа даже сәхнәдә үзенең көмеш йөзеген кидертеп төшеп киткән кеше. Менә шул хат ярата иде. Винер апа безнең менә шулай резко гына әйткәч, фамилиясен онта Венера Шарипова.
ул каядыр укытучы да булып эшләде буга инде. Тоже үзенең өенә чакырып безне шәйләргә алып. Роза апа мине бик якын итте, менә Салихова. Репетициялар вакытында әйдә безгә кайтабыз дип, шәй эчәргә, обедка алар нидә элекеге базар артындарак яши иде ул. Роза апа яхшы түгел инде бармыйм инде дип әйтә торган идем. Әйдә безгә шәй эчәргә дип шулай итеп үзен әйтеп гел мине үзе белән шәй эчәргә алып кайта торган иде. Күңелле истәлекләр. Сармат кызы Сәлинәне чыгарган вакытта шундый коллективный зур спектакльләр чыгарган вакытта гел янәшә утыра торган идек инде. Шунда тәнәфескә туктаган арада ул вакытта теге буфетлар юк бит инде элекеге иске театрда. Якын тирәдә генә кафелар юк. Тәнәфесне залга итеп кайтып ашап килерлегрәк итеп бирәләр ишеп. Менә шулай итеп ул мине гел үзе белән гел мине генә ала торган иде. Анарсын Тайфур абый Кишебаев мине бик яратадыр я. Менә гастрольләргә чыкканда гел үз янына утырта торган иде. Мәрхүм бер сүзен әйтеп китим әле җай уңай чыкканда сүз иярә, сүз чыгып. Сибир якларына гастрольгә баргач, анда гостиница булмагандыр инде. Әллә общежитие булды микән инде ул. Балалар яши торган җиргә урнаштырдылар безне. Ир-атларда, хатын-кызларда шунда олы бер бүлмә, караватлар тезелеп киткән, шул караватларда ятабыз инде барыбыз да. Шуннан иртән тордык та инде. Минем яшь вакыт бит инде, акча да җитешмәгән булгандыр инде. Теш чистартабыз иштән белән бит инде. Зубный паста биткән бит. Алдым да щетканың стелгә куйдым да, сабы белән кырып китерәм теге пастаны. Нәйтеп, теге кысып кул белән генә кысып китереп булмый бит инде. Шулай дип Тайфур абый карап ятты да, век живи, век учись. Молодец, апайым. Мин әле менә шуны башыма килеп шуны эшли алмас идем. Менә бит инде молодец син дип шулай әйтеп куйган. Век живи, век учись дигән сүзе минем шул Тайфур абыйның сүзе кебек хәтеремдә калды. Аннары аның кызы Рейсә бик дус идек без аның белән. Мин синең белән генә куяда булса бара алам. Синең белән генә барасым килә дип шулай әйтә торган иде. Башка кызларга бик әнитмидер. Фәймә әйдә тегендә барабыз. Теге буш вакытларда. Фәймә әйдә монда барабыз дип шулай мине чакыра торган иде. Менә андый истәлекләр күп инде алар. Кайсыңны алсаң да бөтен коллектив әйбәт җылы каршылар. Бик җылы каршылар. Рәхмәт Фәймә апа. Киләсе сорауга күчик. Мин бик озак сөйлим бу. Юк, сез бер озак сөйләмисез. Шулай рәхәт итеп сөйлисез. Китап укыган кебек. Сезне тыңлап утырам. Нинди кайнана ул Фәймә бик уратты. Моны инде миңа түгел, минем килингә бирергә кирәк бу сорауны. Килендегезне без тапшырырга чакырамыз әлбәттә. Сез менә Минем киленем моңа юрактан җавап бирә башласам ярыймы? Сүзне юрактан башлап килсәм. Бәлки бу сорауга мин артык бик киңәйтеп җавап бирергә тиеш тә түгелдер. Әмма дә ләкин минем шулай җавап бирәсем килә. Әйдәгез. Күңелем шулай җавап бирегез. Ник дисәгез, минем кайнанам бит инде мәрхүмә. Авыр туфрагы җиңел булсын. Минем сүзләрем аңа дуга булып барсын. Бик каты характерлы булды минем өчен. Үзе әйбәт иде. Үзе бик менә мине килен булырга тиеш дип карады ул миңа. Үзе мине яратып, менә мине алдырткан инде ул үзе. Минем малаем гына дидер инде. Һәр ана шулай ди торгандыр инде, лайны. Ул минем балама да исемне үзе кушты. Мин җыладым. Мин 7 ай буе бала кичкенә булгач, ерак бит инде Арчага кайтып йөреп булмый. Ничек сез кайда идегез? Ул сезнең сез балаларыгызга исем кушты дисез. Иде. Үзе сайлады, үзе сайлады. Минем бит инде улым Виталий исемне. Сез аңа каршы килә алмадыгыз. Килә алмадым. Җылы-җылы әйттем. Ул миңа килен булып килгәч тә, мама дип әйт миңа диде. Әни дип әйтмә, минем колагым әни дигән сүзгә ияләнмәгән, минем балаларым минем мама дип әйтеп үстеләр, син дә миңа мама дип әйт диде. Ул сезнең урыс милләтеннән? Юк, ул крешен. Ул татарча аңлый. Әлбәттә, крешен бит ул. Русчасы да шул теге яртылы портал дигән кебек. Мама дип әйт, потому что минем иптәшем дә мама дип, әнисе дә ике бала бишендәләр. Мама дип өйрәнгәннәр инде, үскәннәр шәһәр җирендә инде.
бу турда тагын сөйләргә күп әйберләр сөйләргә була. Аларның русча сөйләшүләре турында инде. Исемгә әйләнеп кайтабыз. Мама мен әйтәм, давайте кушать Малик дип. Сезнең менә бабасының исеме булсын минем улымда. Менә Василий кушать, Васил дип кушать. Мин Васил дип йөрәмен. Татарларда Васил исеме бар. Сезнең әтигез Мария Васильевна бит инде ул. Ул Василий, сез аңа Василий дип дәшерсез. Ә минем өчен ул Васил булыр дидем. Җылы-җылы әйттем. Юк кына дидем менә. Аннарсын Марсель мен әйтәм, мин таптым бит аны баланы. Менә хәзер үземнең дә җылы исем килә. Шул кушасым килгән исемнәр калды, юк кына диде. Мин әйттем шул вакытта. Гомерем булып шушы баламны үстереп килен килсә, бер нәрсәсез, бер нинди теләгенә дә каршы килмәс идем. Бер авыр сүз дә әйтмәс идем. Ходаем, мине иң әйбәт кайнана итсәң иде дидем. Аллага шөкер, мин шуңа тырышам. Мин киленем килер көнне йөгереп бөтен эшне эшләп куям. Ул нәрсә тели, шуны пешерергә тырышам. Әни бу әйберек тәмле булган бәйтсә, икенче килгәндә мин тагы шуны пешерергә тырышам. Балаларны карашырга тырышам. Ул бала минем бит инде, ой, Резида, мин узак сөйләмим. Юк, сөйләгез, Фәйма апа, сөйләгез. Бик рәхәт сезнең. Минем бит инде менә шушы театрда эшләп, беренче авырым төште. Беренче баламны югалттым. Менә шул бала югалгач, аның мине ничек каһәрләгәне дип әйтсәм, ул авыр сүз була инде, сүзем дуга булып барсын. Син аны жюри тапмадың диде ул миңа. Менә шушы минем күңелемдәге җыр, мин ул бала төшкәч нинди күз яшьләре түккәнемне бер Ходай белә дә, бер үзем беләм. Шулай итеп бер гастрольдә 8 тапкыр аудык без. Аны Дилбәр дә хәтерли, Зәкәрия буйлар белән йөргән вакыт иде ул. Автобус белән. Шуннан кайттык да, менә минем шундый күңелсез хәл булды инде. Театрда эшләгәч, театрдан китәсең килмичә, ир белән торасың килмичә, син юри табасың килмәде диде. Мин әйтәм, мин кичерәм сине, Ходай тоже кичерсен дидем инде шул вакытта. Шулай итеп, аннарысын менә сөйли башлыйм да, теге күңелсез әйберләр килеп чыккан кебек. Күңелсез түгел инде, алар артта калды. Булар бөтенесенә дә кичерелде. Мин аларга инде хәзер теге үпкәле түгел, юк. Аны да аңлыйм мин, ирсез үстергән. Минем иптәшемә 6 яшь, 5 яшьтә күпмедер ай инесенә 9 айлык вакытта иптәшен югалткан бит, әткәй үлеп киткән. Шулай итеп. Фәйма апа, сез бит менә әйтәсез, мин үзем шундыйны күргәч, кырыс кайнананы күргәч, андый булырга тырышмадым дисез. Әлбәттә, бу бит инде сезнең бик акыллы, бик мудрый дип әйтәбез, кеше булуыгызны тагын бер кат дәлилли. Чөнки бит төрле кеше бар. Менә мин шундыйны күрдем әле. Минекенә дә шундый булсын дип әйтүчеләр бар. Андый кешеләр бар бит. Андый кешеләр бар. Һәм бу урында сезнең менә шул бик акыллы кеше булуыгызны раслыйм. Рәхмәт. Әйтәсем килә, әйе. Башынан әбидән дә килгәндер. Безнең 7 килен бит. 7 киленгә безнең әни үзе килен урнына яшәде. Ул безне эшләтә иде. Безгә үзенең теге ризасызлыклары булса, нәрсәдәндер кайсыдыр эштән безгә әйтә иде. Эшләгәнегез минем өчен булса, өйрәнгәнегез үзегез өчен. Урманда үскән мәллә бу дип әйтмәсеннәр. Тормышка чыгасыгыз бар, чит гаиләгә барып керәсегез бар, өйрәнегез дип әни безне бик нык эшләтеп, бөтен эшкә өйрәтеп үстерде. Кеше баласына сүз әйтер хәлем юк. Әни, ник шулай дип әйтмисең инде? Безнең өйдә 2 килен әллә 10 елга якын яшәделәр инде. Менә 7 ел точно яшәгәннәрен беләм. Әйе. Авылның башына Ислам абый тора дип әйтәм бит, авыл башында. Менә шулар үй салып куйгач, үзләренең әзер өйләренә чыкмыйсы, әни янында рәхәт дип. Без кайтып төшәбез. Бездә бит инде күбә 14 бала. Бездә дә балалар, аларда да балалар, кайсында 2, кайсында 3. Ятып йокларга урында зал якка тезелешеп ятабыз. Анда апалар да шунда, җизнеләр дә шунда, балалар да шунда тезелешеп идәндә тәгәрәп йоклыйбыз. Хәзер теге абыйның бит 3 бала. Өйләре әзер ник менеп китмиләр, әни әйт инде үз өйләренә чыксыннар. Әйтмим. Кызым әйтмим. Үзләре аңлап, үзләре чыгып киткәнче, ничек мин үз балама чыгып китегез дип әйтим инде дип торадыр. Мәктәп йортта калган абый белән әле бер мәле бер абый өйләнгәч, алар читкә китеп яшәп алдылар. Алар белән 3 килен бергә яшәп алдылар. Ничәдер айлар булды инде ансысы.
Менә шулай итеп минем әни яныннан киленнәрнең дә китәселәре килмәде. Сезнең яннан, сезнең киленегезнең китәсе килә микән? Ансын сораганым юк. Менә балалар кайткач, әни без сезнең янга кайтабыз инде дип кайдалар, бик рәхмәт, рәхәтләнеп киләләр, рәхәтләнеп торалар, балалар белән бик аралашып. Монда якын бит инде. Ничә карасаң алар бездә, без аларда дигәндәй, менә шулай итеп, хәзер аларда да 3 бала бит инде. Булдыра алганча әтиләре дә, мин дә булышып яшибез. Яхшы, рәхмәт шулай. Менә киленнән бер сорадым. Ничектер сүз чыкты да, Гүзәлия, мин нинди кайнана? Син мировая кайнана, синең кебек кайнана юк диде бер үземә. Менә бу әлеге сорауга җавап. Әлеге сорауга җавап. Шулай булгач. Дөрес җавап. Шөкер, дөрес җавап. Киләсе сорауны алып киләм апа. Синең кырданрак алыйм әле булсын. Әйдәгез шулай дигәне. Оныкларына ни дия бил Феймов. Күз күрмәй, күреп бетми шуңа күрә азалтым. Ой, Резиде, онык дигән сүз. Аны әби булган, бабай булган кешеләр үзләре генә беләләрдер. Онык дигән сүзне беләсеңме мин нәрсә белән чагыштырам? Мәхәббәт белән. Балаларга мәхәббәт, оныкларга мәхәббәт дигән сүз генә түгел. Менә мин әйтер идем, мәхәббәтне татымаган кеше ул коры кешедер. Теге ул хисләнә дә белмидер, шигырь дә язмыйдыр. Теге җырлый белмәсә дә җырлап карый бит инде кешеме? Андый чакта җырлый белмәсәң дә җырлыйсың, бии белмәсәң дә биисең дигән кебек бит инде. Мәхәббәт бит ул уттан ала, суга сала, яндыра, кидерә, и шул ук вакытта ансыз яшәп тә булмый. Менә оныклар да шулай. Үзләре яндыралар, кидерәләр, үзләре куандыралар, җылаталар, җырлаталар. Алардан башка яшәү дә мөмкин түгел менә хәзер. Алардан башка ничек яшәдек икән, нинди кызыгы булды икән бу дөньяның дигән фикергә киләбез без. Менә Марсель дә шулай иптәшем инде. Ә сезнең ничә аналыгыз әйтеп киттегез? 4, Аллага шөкер. Малайлар, кызлар. Улым да 3, әле кызыбыз да берәү генә. Алла бирсә, анда да Бирсен Ходай дип көтәбез инде. Бер белән генә калмаслар дип ышанабыз. Менә 2 кыз, 2 малай бездә. Аллага шөкер. Кызым, киленем, кызым дип әйтәм инде мин аны. Минем менә шушы кай вакытта искә алып сөйләгән сүзләрне колагына салгандырмы? Улыбызга Малик дип кушты, икенчесенә Мурат дип куштылар. Бик Муратов бабайның, карт бабайның исемендә куштылар. Менә мин әйтәм, Гүзәлия, син таптың, нинди исем сайласаң да, мин шуңа 100% риза булам дидем. Нинди исем кушса да риза идем. Без аңа бик рәхмәтлебез. Кызыбызның да исеме матур, Амира исемне. Улларыбыз инде бигрәк тә. Берсе Марсель Маликович бабай бит инде. Бик Муратов, бик Муратов дип түгел, Мурат дип куштылар инде. Менә шулай. Яхшы, рәхмәт. Аллага шөкер. Рәхмәт. Киләсе сорауны алып, матур итеп җавап бирерсез дип өметләнәм. Ой, күп тәсилим инде кеше нәрсә дияр икән. Хатын-кызның бәхте ирдән дигән гыйбарә белән килешәсезме? Әлбәттә. Килешәсез? Әлбәттә. Ирнең бәхте хатын-кыздан дигән белән икеләп килешәм. Яни ансы белән инде килешәсез дә килешәсез. Менә хатын-кызның язмышы ул бит инде иргә тапшыра язмышын дип әйтәбез бит инде. Сез ничек уйлыйсыз? Ираттан менә тормыш көткәндә бит инде күп әйбер ираттан тора дип әйтәләр. Бу теге китап сүзе әлбәттә теге. Ират алып бара тормышны хәзер инде әзрәк башкачаракка да күчкәндер. Күпмедер ничәдер процентка хәзер дөнья сөрүче хатыннар да аз түгел. Үзләрен караучы, тормыш итүче дип әйтәм, бала үстерүче. Әлбәттә, ул һәр гаиләнең үз законнары, үз правилалары, үзенеке. Ират ул әз сүзле, күп эшләүче, күп яратучы, үзенең тормыш иптәшен һәм дә ничек дип әйтим инде, хатын-кызга юл куеп баручы, ират буларак хатын-кыз хаклы булмаса да ират юл куя белергә тиеш. Марсель абый кебек. Әлбәттә. Хатын-кыз дөньяның тоткасы. Тормышта күп әйбер хатын-кыздан тора. Хатын-кыз әзрәк кенә хискә бирелеп китеп,
ей, мен моның белән килешмим, алай булмый, миңа бу ошамый, мен алай яшәргә теләмим дип җиңел генә уйлап тормышны бозып ата икән, балалар турында уйларга кирәк беренче. Ират ул салкын карый бөтен нәрсәгә дә. Балаларга да, аларның бит инде бик яратса да, бик нык яратса да, Башка төрле ярату. Башка төрле ярату. Башка төрле ярату. Менә сүзеңне бүлеп узын итеп әйтеп китәм инде әйме. Менә минем Марсельне мен гомерем буе идеаль кеше итеп күрсәттем бөтен җирдә. Туганнар алдында, әниләр алдында да, кеше алдында да идеаль кеше юк бит ул. Юк, беркем дә әүлия түгел. Аның белән дә мин әйтәм үзенә, Марсель синең белән бүтән бер кеше булса минем урында, bir ayda тормасы дип әйткән шакларым булгалады, булды. Нишләп булмасын? Ул бит әүлия, тормыш булгач төрле вакыт була. Менә без балаларны үстердек, ул балалар өчен җанын ярып бирергә әзер, әйме? Әмма дә ул кайсы баланың кайсы садикка йөргәндә белмәгән шаклары булды аның. Менә сөйләп китсәм, шундый бер история да, әйме? Сөйләсәм ярыймы? Садикта алмышы бу таланып җиргә. Сөйләгез. Менә мин аңа әйтәм, мин бит теге ялгыз ана кебек үстердем балаларымны дип әйткән чакларым күп булды минем аңа. Ник дисәң, ул бөтен барлыгын, бөтен тормышын, үзенең бөтен барлыгын дип әйтәм инде, эшкә багышлады. Ул семьяны акча белән, уют белән обеспечивать итеп торды ул. Шуның белән шул булды дип уйлады ул. Бу шуңа баланста булгандыр. Хатын-кыз җылылыкны саклаучы, Ират финансаль табушы. Шуңа күрә безнең тормыш саклангандыр да. Бу очракта мин тагын сезне мактыйм инде. Сез бик акыллы кеше. Бер вакыт шулай миңа ничә яшь тулды соң инде ул вакытта. Хәтерләмим дә. Без инде дуслар, әзрәк шул руководящий составларның тормыш иптәшләре, хатыннары белән минем тормышта 3-4 партия дусларым булды. Гади кешеләр, уртак ул эштәгеләр, и менә шул әзрәк иптәшемә якын аның бергә эшләгән иптәшләренең тормыш иптәшләре. Менә аларны бутарга никак теге берничә дә ярамады. Шуңа күрә мин аларның һәрберсе белән айрым очрашып, айрым бәйрәмнәрдә аралаша торган идем. Шулай Тулпар рестораны бар иде менә монда Ленин урамында, театрдан чыккач та нигә киткән вакытта молодежный центрга баргандарак, ул хәзердә рестораны юк инде. Шул ресторанда туган көнне үткәргә сөйләштем. Алдан алып бер атна алдан кызларга әйтеп куйдым инде монда шул исемнәрне әйтеп тормыйм инде, әйме? Шул начальство рак хатыннары кешеләрнең тормыш иптәшләре инде. Монда бер 7-8 кеше булдык инде без. Марсель, мин әйтәм, мин туган көнгә барам, сәгать 5-кә генә сөйләштек. Сәгать 5-кә түгелдер, 3-ләргә, 4-ләргәдер инде. Кеше нормально гына бәйрәм итеп утырганда, минем баланы садиктан аласым бар, әйдә бар кайтыгыз инде дип әйтә алмаячакмын. Бүген мин сине баланы алырга, минем туган көнне баланы алырга син барасың. Ярар диде инде бу. Хәзер бик риза булып, бар, конечно, ял иттегез ди инде. Шуннан бер атна алдан әйттем бит, һәр көнне кабатлыйм, онытмасын дип. Һәр көнне. Шуннан ярар көне килеп җитте, мин моңа шалтыратып әйттем, Марсель, мин киттем, шулай ресторанга, кызлар көтәләр уже, баланы син аласың, онытма инде, шундый группа, 2нче этажда дип әйттем инде. Ул вакытта телефоннар юк, сотовыйлар юк. Хәзер шуннан ресторанга барды, утырабыз бит инде, миңа чәчәкләр алып килгәннәр, күңелле, матур, шулай утырабыз. Хәзер сәгать ничәләр булгандарак, мин моңа шалтыратам. Телефонны сорадым да, теге анда бит инде мондай телефон түгел, менә теге. Ничек аталасың инде? Элекке телефоннар инде. Домашний телефон, рестораннан. Шуннан шалтыраттым, Марсель, мин әйтәм, баланы алырга онытмадыңмы, барасыңмы? Да, вот как раз я собираюсь, хәзер чыгам да машинага утырам да китәм ди инде бу. Ярар, мин тынычландым. Бу китте баланы алырга. Ул вакытта улым инде мәктәптә укыгандыр, үзе ачып кергәндер ишекне. Аның турында сүз булмады, хәтеремдә дә юк. Әле ул вакытта ул лицейда түгел иде. Утырабыз, шулай шыпырт кына. Шуннан соң хәзер бәйрәм бетте, сәгать 8-ләр булгандыр инде, хайран узак утырдык бит инде, бүләкләрне алып, чәчәкләрне нитеп җыеп алып кайтып китәргә кирәк бит инде. Шуннан соң хәзер
телефоннан сұрадым да енді бұл мені баланы киіндіріп отыртып қана мені алырға келмес мекен, шешеклер бек көп деп шалтыратам. Марсель, дейм, үйге шалтыратам. Трубканы алушы жоқ. Бәтеш, мен айтам, үйде трубканы алмай бұлар қоям екен дейм. Тоқталі ішіне шалтыратып қарайым, әліп ішіне шалтыратсам, алды бұл трубканы. Алу, мен айтам, сен Алинаны мен айтам, өзің білен алып келдің, что ли, ішіңе мен айтам. Нет, дей, мне же сказали, что ты забрала, дей, деп айттылар садикта, дей. Менің аяқ астымнан жер убылды. Менә шул мәлдә. Анда әллә нинди трагедия да юк бит инде, әйме. Аяк астымнан жер убылды. Мен истере сугып Юк, сез бит әле белмисез нәрсә булганын. Белмим нәрсә булганын. Мен әйтәм, ничек мин алдым әйтәм. Мин бит сиңа шалтыратып әйттем. Мен әйтәм, баланы барып ал дип әйтеп. Ярар дип әйттем. Мин бардым садикка ди, кирдим дә ди, за Алина дип әйттем ди. Алина только что мама забрала дип әйттеләр миңа ди. Ул вакытта бит группа сайын ишәр Алина. Бүтән группаға кіргенде, я за Алина. Шунда әйттім, біздің баланың фамилиясы Бекмуратова, Марсель, ұнытмаған болсаң дедім. Міне шунда ерлер қатын қыз міне шуңа түзе. Біреу болса, өпкелеп, даже семьяға запатам. Сіздің сөзіне бөліп, есте қалған бір неген әйтем. Сіздің юбилейда құтлау сәхнәдә котлаулардан соң, спектакльдән соң, анда хәтерләмим инде нәрсә булганын, файда безнең банкет булды. Шул банкетта сезнең улыгыз бар иде. Һәм аңа сүз биргәч, ул шулай менә рәхмәт сезгә, әти-әни дип шундый сүзләр әйтте дә. Ә менә әни диде дә һәм туктап калды. Җылатасың инде. Хәзер үзем дә җылыйм инде. Һәм ул ничек дип әйтим, ул әйберне ничектер ясалма эшләп булмый. Ул әни диде дә, и шуннан ул нәрсә үзенең хисләрен әйтә алмагандыр инде, әйтеп бетерә алмам дип уйлагандыр. Әни инде ул диде дә микрофонны бирде. Һәм менә ул минем шундый хәтеремдә калган. Мин шуннан да ул вакытта, мин инде беләм бит сезне, тегезме күпме бергә эшләгәч, аралашкач, нинди җылы кеше икәнегезне беләм. Һәм менә шул вакытта мин шуннан да тагын бер кат инандым. Мин әйтәм, Фәймә апа, ул җылы кеше, рәхәт кеше, гаилә кешесе. Менә балалары өчен чыннан да әни була алган кеше, зур хәрефтән әни була алган кеше икән дип инандым. Җыламагыз, әле сораулар күп. Рәхмәт куеп, киләсе сорауга алып. Үземә иң якын күңеллерәк сорау. Театр белән вакытлыча аерылышып тору сезне иҗаттан читләштерде дип әйтә аласызмы? Ой, ул еллар Резидәкәем. Әйдәгез иң беренче, әгәр дә әйтә алам дип әйтсәгез, театрга килгәч тә мин бик бәхетле санадым үземне. Роль өстенә рольләр булдылар. Синең өчен генә алда бу спектакльне, бу пьесаны дип әйтелгән рольләр куелды, рольләрем булды. Бер спектакльдә 4 роль. Рөстәм абый Абдуллаев бит инде вакытта. Рөстәм абый ничек бер үзем шул рольне уйнап чыгым, 4-сендә булмый ул менән була. Синен дә булмагач кемнән була? Синең өчен алдык бу пьесаны дип Туфан Миңнуллинның Талбырыс имәндә дигән спектакльне алдылар. Шулай итеп, аннан соң да башка бик күп рольләрем күп булды. Менә шушы тормышка чыгып, тормышка бәйләнеп китеп, менә шушы опять-таки дип әйтәм мин русча әйтәм, балалар, гаилә дигән әйберне мин беренче урынга куйдым. Һәм китеп тордыгыз театрдан. Һәм 14 ел буе китеп тордым мин театрдан. 14 ел. Ул театрдан китү минем өчен ул нәрсә дип тә мин аны әйтеп аңлата алмыйм. Мин ул вакытларда бер спектакльгә килеп карап китсәм, берәр атна буе ашарга да пешермичә җылап ятырга бик нык сагынгансыз. 14 ел китеп тордым. Ник дисәң, менә шул опять-таки теге башта сөйләгән сүзләр, теге беренче баланы югалту, балаларны ярату, миңа Эльмира Вәҗиева әйтә торган, Садик Крымнан үткәндә балалар прогулка чыгалар бит инде көндез. Шуны мин равнодушно гына үтеп китә алмыйм. Туктап менә шунда балаларга карап, дип менә шулай балалар белән сөйләшеп, миңа әйтәдер, Фәймә, син бигрәк балаларны яратасың, син я баласыз булырсың, я бик күп бала табырсың дигәндер. Алай дип әйтә, Эльмира дип әйтә торган идем. Менә шул балаларны алга кую беренче планда булды, гаиләне беренче планга кую. Аннарысын мин әйттем, 14 елдан соң мин әйттем, Марсель, мин бит инде өйдә утырган кеше бит ул тормыштан артта кала. Яшәештән артта кала. Шуңа күрә мин әйтәм, мин инде башымда
тиешле дәрәҗәдә эшләмәс дәрәҗәгә җиттем бугай инде. Мин тормыштан артта калдым, модадан да артта калдым. Әйдә миңа эш тап, мин эшкә чыгам дигәч, синең эшең бар бит, чыкта эшлә диде. Менә рәхмәт аңа шуның эшендә. Ул сезне театр, сезнең эшегез театр булганганмы сезгә китеп торырга туры килде? Әллә сез нинди эштә эшләгән булсагыз да, ул периодта сезгә барыбер китергә туры килгән булыр идеме? Менә ансын әйтәм мин. Әгәр дә театрда булган өчендер, ни өчен дисәң, Гастрольләр күрәдер үзем белән бергә килгән кызларның ничек интегеп балаларны үзләре белән чыгып китеп, кем белән калдырырга белмичә, җылап эзләп йөрүләре. Мин үземнең газиз балаларымны менә шундый бик грубо итеп әйтәсем килми. Типкесе дисәң, ул бик әшәке сүз була. Андый ук дәрәҗә түгел. Үзегездән калдырасыз килмәде инде. Калдырып, әни назыннан айырып, шулай итеп калдырасым килмәде. Мин әйтәм бит балаларга, мин дөрес эшләдем үзем өчен. Бүтән кешеләр шулай эшләргә тиеш дип әйтмим мин, әлбәттә. Мин үзем өчен, үземнең хулкым өчен, үземнең алган тәрбиям өчен мин үзем дөрес эшләдем дип уйлыйм. Чөнки мин балаларымнан шуның дачасын алам. Бүгенге көндә. Бүгенге көндә. Менә Фәйм апа, сез тагын бер сорау. Сезнең менә гаиләдә, әлбәттә, театр кешесе өчен гаилә белән икесен параллель алып бару, ул бик зур хезмәт. Без инде үзебез дә беләбез бит. Балаларны менә сез әйтәсез бит, карарга, калдырырга, ул бик зур хезмәт. Сезнең шундый уй килмәдеме башыгызга? Бәлки миңа башка эшкә, башка профессиягә китергәдер дип. Мин аның турында бик күп уйладым. Мин театрны яратуым, бала вакыттан ук спектакльләр уйнап үскәнгә театрны яраттым мин аны. Әмма дә ләкин мин артык ялкау театр кешесе булыр өчен. Сез ялкау. Мин үзем мактанып әйтмим, үземне үзем мактарга яратмыйм. Мин бик уңган кеше, мин тормышны алып барам. Тормышта, мин тормышны, мин ират эшендә, хатын кыз эшендә нинди зур йортны, мин бер үзем сөйрәдем шушыңынча. Бер үзем алып бардым. Минем әгәр дә башка кешеләр шикелле үземне театрга багышласам, мин әллә кем булган булар идем дигән нидер. Менә именно сәхнәдә артистка булып уйнау ягыннан гына түгел. Минем әллә кайчан китаплар бастырып чыгарган булар. Үзегез үстендә генә эшләп утырсагыз, үстендә эшләгән булсам, мин үземне менә икенче планга, өченче планга куйдым. Һәр вакытта да. Театрда рольне бирсәләр ярый, бирмәсәләр рәхмәт, үзем өчен вакытым күп кала дигән әйбер белән яшәдем. Артистлар яшәргә тиеш түгел. Мин аны беләм, әмма дә ләкин бүтәннәр шикелле җылы рольләр сырап йөреп, нигә аңа гына, нигә миңа юк дигән әйбер миндә бер кайчан да булмады. Бирсәләр яратып эшләдем, тырышып эшләдем. Эшлим әле дә. Бирмәсәләр, нигә миңа юксың инде дип, аяк тибеп роль сырап йөрү дигән әйбер минем характеримда. Әле генә әйткән сорауга әйләнеп кайтсак, монда язылган сорауга, сез 14 елдан соң театрга кайткач, үзегезне ничектер чит итеп хис итмәдегезме? Иттем. Мин беренчедән 14 еллыкта утырмаган булыр идем. 10 ел тулганнан соң мин килдем театрга. Ул вакытта Камил Абыйвалиев эшли иде. Артистлар бик күп әле. Штатта урын юк дип кайтарып җибәрде. Шуннан соң тагын бала белән йөрим бит инде паркта, алар шуннан кайтып китеп йөриләр паргаша. Икенче елны үткәч Камил абый теге елны шулай дип әйткән, нигез тагын мин эшкә чыгасым килә бит инде, бик озак уйда утырдым бит инде дип паркта очрагач та бер сорадым. Юк, артистлардан күп нәрсә юк, утыр инде рәхәтләнеп дип тагы шулай диде. Менә бу ялган түгел, может Камил абыйны үзе оныткандыр. Менә шулай 3 ел мин эшкә чыга алмадым, Камил абый режиссер вакытта. Аннарысын эшкә чыккач, 3 ел бер рольсез йөрдем. Зилә исемле бер артисткабыз кияүгә чыгып киткәннән соң гына Мәхәббәт кышлары дигән спектакльгә вотка керттеләр. Беренче ролем шул булды. Нигә чыккач шул китереп мине вообще менә үпкәсе калган икән, моның үпкәләп йөргән икән дип уйлый күрмәсеннәр, һич юк. Әлбәттә, бу бит искә алу гына. Искә алу гына бу, Мине уже икенче кабат әйләнеп килгәч, артистка итеп бу бит эшкә чыкты, моны эш белән тәэмин итәргә кирәк дип әйткән, әйберне беркем дә уйламады. Әле анда да чыга алмаган булыр идем. Тамара апа мине, рәхмәт аңа, урны җәннәттә булсын. Фәймә, нишләп ятасың син? Нинди матур асыл вакытларың үтеп китте бит инде. Син тагын да әби булганчы утырмакчы буласыңмы? Эшкә чыкмыйча пенсиягә китмәкче буласыңмы? Кил эшкә дип чакырып алды.
Аның тарихлары күп инде сөйләсәң бөтенсен дә әйтеп тә бетереп Ансын гримеркада сөйләшеп бетеребез. Ансын гримеркада сөйләшеп бетеребез. Ул шулай дип шакырып китереп гәш кенә мәҗбүри. Всё, киләсең. Бетте, мин сине көтәм, иртәгә всё заявление язылган булсын дип шакырып китергәч кенә шулай мин килдем эшкә. Әйе. Яхшы, рәхмәт Фәймә апа. Киләсезме? Үзем бик озак сөйләп инде әзгенә калып бара. Матур сөйләсез, рәхәт итеп. Язмыш мине сынады, кирәгемне бирде дип әйтә аласызмы? Юктыр. Юк. И может шулайдыр да. Бер яктан карасаң, мин бик бәхетле булдым. Әйтәм бит, 14 балалы гаиләдә үсеп, миңа гел әйтәләр иде. Син гаиләдә бер генә баладыр. Син бит иркәгә ошаган дип әйтәләр иде. 14 бала икәнен белгәч, китаннан дип шулай шаккаталар иде. Мин тормышта бик иркә кебек яшәдем. Шул вакытта мин тормышның ачысын, төшесен аз күрмәдем. Фәймә апа, менә бу тормышның ачысын, төшесен аз күрмәдем дигәндә, бәлки билмим, хәзер инде сөйлисегез дә килмәс. Мин сездән бер тарихны, мин аны сездән инде булай да бу тапшыруга килмәсәгез дә, Фәймә ападан тагын сөйләтер идем шуны дип, ул минем күңелемдә йөри. Сез дөньяга килгәч үк сезнең өчен сынаулар башланган, әйме? Сез бу дөньяга тугачта. Әйтеп тагын да Сез аны сөйли аласызмы, ул тарихны? Менә үзегезнең ничек дөньяга килүегезне, әниегезгә ничек менә бу балаң иң бәхетле булыр әле дип әйткәннәр, борчылма дип. Сиңа ул турда сөйләгәнемне хәтерләмим. Сез миңа сөйләдегез ул турда. Сөйләдемме? Бик күптән әлбәттә. Без театрга килгән елларда. Теге кичкенә булып туган теге безнең әни менә минем кебек ничек дип әйтим инде, олы зур гәүдәле, таза ханым булган бит инде. Әнинең авырлык икәнен авылда бер кеше дә белмәгән, бала тапмыйча. Менә апаны, менә 62нче елга апаны тапкан вакытта алар ис алып чыкканнар. Әти тоже авыр эштә эшләп, әни әтине бик саклаган, бик яраткан. Бүрәнәнең авыр башыннан үзем күтәрә торган идем шул авырлы корсагым белән. Җиңел башыннан аңа эләксен дип, җиңелрәк башын бүрәнәнең нәзегрәк башына син бар шун дип әйтә торган идем, дип сөйли торган әни. Менә алардагы мәхәббәтне, алардагы берсен-берсе зурлауны мин аны бер-ике сүз белән генә әйтеп аңлата алмыйм. Аның өчен үзенә бер тапшыру кирәк. Менә мин тугач, менә шул күп эшләгәнлектән минем ичимдә балалар үсмәгәндер дип әни әйтә торган иде. Мин тугач, элек кара мунчалар булган бит инде, лапас ичендә, сарай ичендә булган инде ул мунчалар. Кафия исемне бер апа инде, теге әни, безнең әни барыбызны да өйдә тапкан. 14-безне дә киндек әнисе булган Сабира исемне. Без аны бер вакытта да мунчадан калдырмый торган идек, пешергән ризыктан калдырмый торган идек. Үзе килә алмаса, әни тиенчеккә тинеп, барыгыз киндек әнигезгә илтеп кайтыгыз дип безне шаптыра иде. Без берничә йорт акчагына, 3-4 йорт акчагына тора иде ул Сабира әби. Шулай дип, без аны бик зурлап, гомер буе әни шулай тәрбияләде, безне өйрәтте. Киндек әбисенә ул сезнең икенче әнигез кебек, ул сезнең иң якын кешегез дип, бер вакытта да теге ярдәм кулы сузмый калмагыз, аңа кирәк булганда дип шулай өйрәтәдер. Шуннан өйдә туганмын бит инде, бик бәләкәй булганмын, мине бүреккә салып йөртә торган әни шулай дип әйтте. Ул нинди бүрек булгандыр, мин белмим. Шуннан шул Кафия апа килгәндә әнине мунча кертәләр бит инде баладан соң, бала мунчасы дип атала. Шуннан жуганда мен әйткән, эй Зөһрә апа, бусын инде архатып кына берсәң дә бу выкидыш кынадыр бит инде. Ничә балаң бар? Сезнең турында әйе. Бу кашан кеше була әле, бу бит бигрәк бәләкәй дигән. Әни шуны мунчадан куып чыгарган инде. Күземә күренмә бар дип инде. Бала мунчасыннан. Шулай итеп, менә нинди булып үскәнне бит әйтә. Кем әйтә инде мине бүреккә салып йөртәрлек бүләк кенә булып туган дип. Шуннан үскән вакытта да әни гел мине яратып, әти дә ярата иде. Урамга да, менә кибетләргә барганда телемдә шундый булгандыр инде кичкенәдән. Эй, Зөһрә, шул кызыңның ни хәлләрегез бар дип әйтеп исәнләшүе дә ни тора бит. Эй, бәхетле булыр шул кызың дип әйтеп әйтәләр дип сөйли торган әни. Авыр вакытлар тормышта әз булмый инде ул.
Бөтен кешедә дә була торган хәлләр. Аларны сабырлык белән дөрес итеп үткәреп җибәрә белергә генә кирәк. Ахырдан алар тормыш үткәч аның иң рәхәт, иң күңелле вакытлары да, иң авыр, инде тормышның төбенә тәгәрәп төштем, кабат күтәрелеп чыга алмам дигән мизгелләрдә булмый калмый торгандыр тормыш иткәндә кеше тормышында. Ул югалтулар, ул газиз кешеләрне югалтулар, якыннарыңны югалтулар. Менә андый вакытларда бүтән кояш чыкмас кебек тоелган мизгелләр була кеше тормышында. Ул бөтен кешедә аны может алай кичерми дә торгандыр. Но менә мин күңелем шундый булгач, шундый мизгелләр булып ала. Әмма дә ләкин вакыт үткәннән соң алар бөтенсе дә тигезләшә. Әмәне Үткән бит инде ул. Аны ул хәсрәтне бүген ул вакыттагы хәсрәт итеп сөйләмисең инде. Аның шатлыгы да ул теге якты итеп искә аласың, әмма дә ләкин ул бит инде үткән. Ул вакытка инде бер ничек тә кире кайтып булмый. Шуңа күрә Әмәне Фәйма апа, бәлки тагын авыр җирегезгә кагыламдыр. Кызыгыз турында сөйли аласызмы? Менә сез аны ниндидер сынау итеп кабул итәсезме? Аның турында сөйли башласам, мен хәзер җырлый башлап җавапларны бирә алмаска да магу дип әйтәм, сөйлисем килми. Сынау мин аны Ходай Тәгаләдән шулай дип кенә кабул итәм. Бүгенге менә шул хәсрәттән соңгы бәхетле тормышым өчен шушындый балаларым булуы белән, шундый оныкларым булуы белән ниндидер бер түләү, шушы бәхетле тормышыма түләүдер дип кабул итәсем килә. Әмма дә ләкин ул елдан ел авырая гына. Вакыт үткән саен элегрәк балалар кичкенә вакытта шул балаларга алданып, шул балаларны үстерәсе бар дип дөнья куасың бит инде, яшәеш дәвам итә. Әмма хәзер балалар үсеп чыгып киттеләр, без икебез генә калдык иде. Теге балалар киләләр дә китәләр. Оныкларга карыйм да, теге үсмичә, зур вакытын күрмичә югалып калган кызым күз алдыма килә дә, мин дөньядан югалыплар китәм. Анарызың аның башын укытканда микән бер апа минем шул хәтле бәргәләнеп, өзгәләнеп җылауларыма мине тынычландырасы килеп әйтте микән. Абыстакай апа әйтә миңа: "Эй сеңнем ди, син бик бәхетле икәнсең бит ди. Мин җылыйм бит инде. Синең ди җәннәт ишек төбендә ди, фәрештән көтеп торачак бит сине ди. Бер кеше дә мәңгелек түгел ди. Менә мин үзем ди, эй, бер сабый балам да үлмәде дип әйттем, менә мин ди. Мәхәм ничек шулай дип әйтеп була? Ул аны шын күңелдән әйттеме? Ничек әйтте? Мин аны аңламадым да. Бәлки ул мине юатыр өчен, мине теге йөрәгемдәге ярамны җиңелрәк булсын өчен әйткәндер бәлки. Менә ди, бер балам да үлмәде дип әйттем, менә мин ди. Ул ди сабый килеш ди, дөньядан киткән балалары, шундый балалары булган кешеләр ди, алар ди үзләре дә изге кешеләр, алар ди турыдан-туры җәннәткә керәләр ди. Мин әни килмичә кермим җәннәткә дип әйтеп ди, ишек төбендә көтеп торачак бит синең ул балаң дип, шулай дип мине юатканы ниемдә. Ну ул аңа карап кына юанмыйсың инде ул. Әйтәм бит. Менә хәзер дә кай вакытларда, менә эчем пошкан вакытта барасың да аның янына, бөтенсен әйтеп, сөйләп, җылап, бушанып кайтасың. Ничә ел булды инде Фәйма апа? Менә бу ел 29 еллыгын ашытып үткәрдем. 28 март көнне 29 ел булды. Менә сез андый хәсрәтне кичергән, андый хәсрәт, андый язмышлы кешеләргә, әниләргә менә нинди киңәш дип әйтмим инде. Ничек аларны югатыр идегез? Менә сез 29 ел шул авырту белән, хәсрәт белән яшим дисез. Ул җавап бирә алмыйм. Аны ул җиңеләймидер инде. Аның белән яшәргә генә өйрәнәсеңдер. Ул елдан ел авырая гына бара. Теге тормыш үткән саен, үзең картлыкка таба барган саен, үзе тормышны ныграк аңлый башлыйсың. Теге дөньяга бара, бөтен кешеләр китмей калмый анда, бөтен кешеләр бара бит инде. Мин андый кешеләргә сабыр булыгыз, Худайдан сабырлык сырын дип кенә әйтә алам. Менә шулай итегез, булай итегез, менә шулай әйтсәң җиңел була, шулай әйтсәң җиңел була. Андый сүз юк. Андый хәсрәтне күргән кешегә
дауа булырдай сүз мин таба алмыйм. Таба алмыйм андай сүзне. Әйтеп торам бит, менә шул абыстакай миңа шулай дип әйтте дип. Менә ул сүзнең мин мәгънәсен хәзер дә аңламыйм. Ул аны ничек нәрсә уйлап әйткән? Ул минем изгеләнүемә чыдый алмыйча шулай дип әйткәнме? Менә андай сүзне ничек әйтеп була? Бәлки ул төрле язмышлы кешеләр бар бит. Баласыннан игелек күрмичә яшәүчеләр бар. Төрле балаларыннан киресенчә игелек күреп түгел, менә кыйналып яшәүче кешеләр. Абдылар да бар, Алла сакласын. Бәлки белеп булмый бит кешенең язмышын. Рәхмәт Фәйма апа, мин сезнең авырткан җирләрегезгә бастым, гафу итегез мине сезнең карашын. Шуның өчен Киләсе сорауны алыйк, бәлки ул әзрәк күңеллерәк булыр. Тапшыруга шуның өчен килдек тә инде. Ярар, нишләтәсең инде? Язу сәләте сезгә кемнән күчкән? Сез бит әйтеп китим, шундый матур шигырьләр язасыз. Сез шундый матур хикәяләр язасыз. Без сезнең белән бер гастрольгә баргач, мин хәтерлим, хәзер менә шул әйберне сүзегезне бүлеп әйтәм. Бер гостиницада, Мамадышта иде ул. Без сезнең белән шулай сөйләшеп яттык та, шигырьләр турында, шулай әсәрләр турында. Мин сезгә әйттем, Фәйма апа, сөйләгез әле миңа бер шигырегезне үзегезнең. Һәм сез шул вакытта, мин аны инде хәтерләмим бөтен сүзен сүзгә. Ләкин анда шундый сүзләр бар иде. Кай вакытта киләчәккә китәм бер таякка гына таянып, менә шундый сүзләре исемдә калган һәм мин сокланам сезнең иҗатыгызга һәм ул әлбәттә кемнәндер бирелгән генә була аладыр мондый сәләт. Аны булдырып, менә мин шигырь языйм әле дип, андый шигырьләр язып булмый. Минем әти бик матур җырлый торган иде мәрхүм. Без аның җырлаганнарын, ул сугышта күргәннәрен тизелеше утырып тыңлыйдыр идек, җылый тыңлый торган идек. Ул бик матур сөйлидер әти. Теге сөйләм теле бай булгандыр инде. Сугышта күргәннәрен шундый итеп менә гыйбрәтләрне сөйли торган иде. Әни шигъри җанлы, үлгәндә дә шигырьләр сөйләп үлде бит ул. Аннары без гастрольгә кайттык. Береләнде чәчәк атмады дигән спектакль белән ул вакытта әле минем улыма 2 генә яшь иде ул вакытта. Шул эшкә чыкканым Зәкәрия абый мәрхүм уйный, менә шу Асия апаңнар там кемнәр инде анда. Шунда автобусга мин уяладым шул вакытта әнинең артистларны җибәрмичә ишеккә автобус ишегенә шулай ябышып шигырьләр әни ярар инде, җитәр инде, әни ярар инде дип шулай дип әйткәнемне хәтерлим. Нигә шулай дип әйттем икән инде дип хәзер мен әйтәм. Ул бит менә яшьлектә кеше бер төрле була. Улыгайгач икенче төрле буласың. Әни тагын берне сөйләле дип кенә әйт бит инде шунда. Әни тагын бер шигырьне сөйлә дип. Үлгән вакытта да ул менә шундый үзе ул бит озак ширләмәде дә. Менә үләр алдыннан, менә без ул вакытта 12 калган идек инде. 12 баласы җыелып, менә шунда тезелешеп утырдык. Сандугачлар кебек тезелеп утыргансыз дип менә шулай әйтеп, үй каршындагы тирәккә килеп кунды сандугач. Менә хәзер хәтерләмим инде, ул минем язып куйган җирдә бар, кеше шигырен әйтеп булмый бит. Мин китте дип җыламагыз, сандугачның сайрауларын таңнар сайын тыңлагыз. Ул сандугачка нәрсә үзем куштым сайрарга дип, менә шундый менә үләргә ята ул. И шунда шигырь чыгарып, шул безгә атап, шунда шигырь сөйләп китеп барды ул. Бу әлбәттә тумыштан бирелә. Ул миңа менә шулай әйтте, кызым, миңа ул шул хәтле теге бөтен балаларын да яратты инде. Мин аның ничектер горурлыгы булдым микән инде. Йөз аклыгым, гомерем буе синең белән горурландым. Бәхетле яшә кызым. Менә синең бәхетең белән мин күңелемне тынычландырып яшәдем дип менә шундый һәрбер 14 баланы чакырып алып янына утыртып, 14-безгә 14 васыятын әйтеп китеп барды бит ул. Менә шулай. Менә бу әйберләрне әйтәм бит. Әллә кайчан китап итеп язып чыгарырга кирәк иде. Һаман шуңа вакыт табам, минем гаеп инде менә бу. Аннан соң Фәйма апа, хәзер тагын җылыйм инде менә. Аннан соң сезнең бер сөйләгәнегез, без сезнең белән бигрәк күп сөйләшәбез икән икәү. Тагын сезнең бер сөйләгән истә калган. Ничектер сез балан җыярга кайткансыз. Балан. Һәм шунда әнигез белән балан эздә шимлибез дип сөйләшәләр инде. Шулай. Һәм менә шунда шушы сез шундый матур иттереп сөйләгән идегез. Үзем шулай итәм, күз яшьләре кулыма тама дип. Һәм сез аны хикәя итеп
Язып идегез. бәләкәй кыска гына язып куйдым Шул ул. вакытта без аны укыдык та интернеттан. Мин аны укыдым да Илсурга укыйм шулай иде. Сезнеке икән әйтмәдем. Укыйм менә әйтәм нинди матур хикәя. Шул вакытта Илсур әйтә кара әле ди. Моны бик күп язмышта, бик күп күргән кеше язгандыр. Менә елыйм инде. Бу тапшыру гел күз Җылаклар тапшыруы дип үзгәртергә кирәк. Җылак тапшыру. Шуңа әйтәм, сезнең ул шигырь бит ул тормыштан гомумән нинди генә ситуацияны алсаң да, һавадан алып язылган әйбергә караганда, тормыштан чыккан әйбер ул бәгырьгә тия торган була. Бәгырьгә тия торган була. Шуңа шунлык белән ул сезнең әниегездән күчкәнгә күрә шундый җылыдыр шигырьләрегез һәм әлбәттә сезгә китап итеп аны чыгарырга кирәк. Мин аны әллә кайчан чыгарыр идем. Тагын шуңа әйләнеп кайтырга туры килә. Бер менә шушының хәтле калынлыкта общий дәфтәр. Менә шушының хәтле бар бит инде. Дип язган тышына коричневый тышлы. Шунда калын. Общий дәфтәр. Шул тун-тулык шигырьләрем иде. Ничектер менә шуны килгәч анда бит инде в основном мәхәббәт. Яшь кеше нәрсә язсын инде. Бу яшьрәк чакта бит инде. Мәхәббәт турында шигырьләр. Шуны кайнанам алып укыган да миңа әйтә. Син бәхетсезме тормышта ди. Нишләп алай дип әйтәсең, мама дим инде. Язгансың бит анда ди, мәхәббәт турында ди, ниләр мин әйтәм, кеше мәхәббәтсез булмый бит инде, мәхәббәт, ну шигырь бит ул үзеңне генә язу түгел. Әлбәттә, үзеңне генә язу түгел. Ул бит инде менә шигырь язмаган кеше аны аңламый торгандыр, әйеме? Шулай әйтте дә ул миңа ничектер күңелемә авыр булып китте дә, мин ул дәфтәрне юк иттем. Хәзер үкенәм нәрсәгә шуны эшләргә. Эшләп сез аны эшләдегез. Менә хәзер менә сорасың миннән ник эшләдең дип. Мин аны үземә дә үзем күп тапкыр сорыйм. Хәзер мин ул шигырьләрне һич кенә дә киредән яза алмыйм. Алар бит шигырь бит шундый нәрсә. Ул менә хис килгәндә, илһам килгәндә языла. Аннан соң язам дип утыр син аны ул бит язылмый. Менә шушының хәтле калынлыкта общий дәфтәр шигыремне юкка чыгардым. Менә шуның шул сүзе белән. Сөйләп китим әле бер сүзен. Тышта яз. Мин көз турында. Мин элек яшәрәк вакытта көзне бер дә яратмый идем. Яши көзне дә ярата башлыйсың икән. Ул көзнең матурлыгын аны яшәеш белән генә аңлыйсың икән. Гомремнең көзе җитте диеп, сагышланып бүтән җырламам. Картайсам да, сине яратудан көзләр җитте диеп туктамам. Моңа кадәр белмәгәнмен икән, көзнең нинди матур икәнен. Күзләрдә дә сөю ташы икән, күзләреннән күрдем иркәмнең. Яратуның язы, көзе юк дип, әйткән идең миңа, шын икән. Күзләрне дә алтын нурга төргән, дөньям яме иркәм син икән. Искиткеч, шушы күңелле ноталарда киләсе сорауга күчик. Әйдә, күчик әле. Бик озакка киттек, әйме? Балаларга исемне кем кушты? Без бу сорауга җавап бирдек. Җавап бирдек. Әйе. Туганнарыгыз белән бүген көндә сез нинди мөгаләмәдә? Әлбәттә, искиткеч 100% мөгаләмәдә. Сез барыгыз да бүгенге көндә исән-сау. Юк. Эшәү юк бит инде. Барыбыз да түгел, туганнарыбызның 14 баладан 11 генә калдык. 56 яшендә иң олы абыем китеп барды. Хәзер аңа уже 21 ел. 50 яшендә 50нче елга апам, 53нче елга апам китеп барды. Аңа да шул ук алар икесе 1 елны китеп бардылар. Менә 1 ел булды. Авылда яши торган Исмәгыйль абыем киткәнгә 1 апрель көнне. Менә сез Фәймә апа, тормышта үзегезгә сез бит инде 14 бала, ул бер генә, 2 генә түгел, 14 бала. Әлбәттә, алар арасында сезнең өчен авторитет, үрнәк булган, менә берәрсен айыра аласызмы? Әллә сез барысы белән дә бер тигез мөнәсәбәттә, бер тигез мөгамәләдә? Әлбәттә, менә әни әйтә торган менә 10 бармаң тешләп кара кайсы савыртмый дип. Алар бөтенесе бер тигез.
Бөтенесендә бер тигез хөрмәт итәсең, яратасың. Әмма дә ләкин аерып кына арада дуслар чаманда ничектер ялкын итә торганнары бар. Иң олы абыемда мин менә театралида укыганда квартирада яшәдем. Ул абыйның нинди нечкә күңелле икәнен аны әйтеп сөйләп бетерә торган түгел. Менә ашарга килеп утырабыз бит инде, сеңнем аша дип мин көтеп утырам, кайчан бөтенесе дә утыралар. Җиңги бер генә кызлар иде аларның. Җиңги бар бит инде. Җиңгинең әйткәнен көтәм. Сеңнем аша дигәнен. Мин ашамыйм, һаман утырам. Абый тагын тәлинкәне шулай төртеп куя. Сеңнем аша ди инде. Мин әле һаман утырам, теге аны дип карыйм җиңгигә әйтер микән. Абый әйткәч ул тагын ник әйтеп торсын инде. Шулай итеп, сеңнем аша дименде, аша дип, менә шулай итеп ашата торган иде мине. Кыстый. Әйе, ул менә өстендәге киемендә салып бирергә әзер. Шундай сеңнем дип әйтүләре дә ул бик матур тавышлы иде, мәрхүм. Бик матур җырлыйдыр, гармонда уйный торган иде. Менә йөрәк белән китеп барды, менә 56 яшендә. Аннары соң әйтеп битрим. Шул абыйдан соңгы апам, әни урынына калган апа. Сеңнем, мин бөтен серләремне сиңа гына сөйлим дип сөйли башлый инде ул. Без аның белән тоже шулай бик дуслар. Һәммәсе дә. Алар мине менә барыбызны да, мине генә түгел, бер-беребезне менә туганнар кулаш җәеп менә шулай итеп каршы алалар. Менә аннары үземнән соң туган 13нче энем, менә әллә 13 сагы булганга мин аны, эй, мин невезучий инде дип куя инде шулай әйтеп инде. Алай дип әйтмә. Ул балтастасы. Ул алтын куллы, агачтан тимәгенә тими дип әйтәләр бит аны шутында. Менә әле дә теге ике туган әне безгә түбәләр ябып итешләп ята әле ул шулай итеп. Аның белән көн саен сөйләшеп торабыз инде. Аның улы сугышта бүгенге көндә. Инде җылый нәрсә эшләсәм дә менә балаларына исәнлек, саулык сорыйм, сәламәтлек сорыйм, исән-сау кайтуын телим. Шулай итеп, аерым бергә уйнап үскән Нәр якынрак кебек инде, олыларны олыша хөрмәт итәсең. Рәхмәт Фәймә апа. Сез бит үзегез дә туган җанлылык, җылы, рәхәт кеше. Шуңа күрә сезнең белән аралашырга да рәхәт. Фәймә апа, килүегез өчен бик зур рәхмәт. Мин әзерләгән сорауларга сез инде җавап бирдегез. Хәзер мин сезгә кыска гына сораулар бирәм. Ой, мин аларны. Сез аларга шалт-шулт кына җавап бирәсез. Менә шалтыртка башы сесе. Көн саен иртән мин Көн саен иртән мин кояш белән исәнләшәм. Хәерле иртә, исән нурлы кояш дип әйтәм. Өйдә тынычлык булсын өчен хатын-кыз акыллы булырга тиеш. Әгәр кешелек үлемсез булса, кешелек үлемсез булса, ул уже ничек булыр ия? Кызык булмас иде. Хатыны бәхетле булсын өчен ират булырга тиеш. Әллә нигә бер мин Нишләйсең әле? Бик күп эшләр эшлим. Саклап кына торсам да, нәрсәне? Саклап кына торсам да, акча тиз бетә. Мин бер кайчан да ялган сөйләгәнне яратмыйм. Үзем сөйләмим. Сыерчыклар әйләнеп кайту белән яз килә. Күңел тыныч булсын өчен үзең тыныч булу кирәк. Мин дөрес җавап бирмәдем бугай инде, Ходаем. Рәхмәт Фәймә апа, бик дөрес, бик матур җылы җавапларыгыз өчен. Тапшыруыма килгәнегез өчен бик зур рәхмәт Фәймә апа. Бик рәхәт, җылы, дөрес әңгәмә булгандыр дип өметләнәм. Һәм тапшыруыбызның кагыйдәләре буенча мин тапшыру азагында үземнең килгән кунакларыма алар яраткан әйберне бүләк итәм. Менә үземнең күзәтүләремнән чыгып, без инде сезнең белән әзмә-күпмә гастрольләрдә йөрдек бит. Шул вакытта мин сезнең нәрсә яратканыгызны инде чамалап калган идем. Һәм бер гримеркада да утыргач, мин инде беләм сезнең нәрсәләр яратканыгызны. Шуңа күрә мин сезгә хәзер сез яраткан әйберне бүләк итәм. Һәм сез, әгәр дә тамашачылар да Фәймә Бикмуратованың нәрсә яратканын белүләрен теләсәгез, сез аны пакетыннан алып камерага күрсәтә аласыз. Әйе, мин шушы әйберне яратам бит дип. Әгәр дә сер булсын дисәгез, ул сер булып калачак. Әйдәгез, мин сезгә хәзер аны бирәм. Ой, рәхмәт инде Резидә. Әлбәттә, ничек моны күрсәтмәскә мөмкин? Бу бит минем иң яраткан шәем. Мин базарда да шуны гына эзләп йөрим.
Фейма апа, мен нишләп сезгә как бүләк итәргә булдым, хәтерләсәгез, без гастрольгә баргач, Символ абыйның тормыш иптәше Уфа театрында Лениз апа, сезнең шулай өстәлегездә һәрвакыт хәзердә шулай чикләвекләр, җимешләр, каклар гел шундый тәмле әйберләр ашыйсыз. Ул әйткән иде, Фейманың гомергә тәмле әйбер булыр инде өстәлендә дип. Сезнең өстәлегездә как тора иде. Шундый исемдә калган шул. Рәхмәт бик зур килүегезгә, Фейма апа. Шундый зур бүләкләр, рәхмәт үзегезгә, чакыруыгызга бик зур рәхмәт. Беләсезме, Фейма апа, сезнең бәлки тамашачыларга бүгенге көндә, бүгенге вазгыятьтә язмышлыгыздан чыгып, бәлки бүгенге көндән чыгып әйтер теләкләрегез, берничә киңәшегез бардыр, тормыш тәҗрибәсеннән чыгып, сез рәхәтләнеп, үзегезнең тамашачыларыгызга әйтә аласыз, әйтәсе сүзләрегезне. Ой, әйтәсе сүзләр. Нәрсә дип әйтәм инде? Мин бүгенге көндә яшәешкә, тормышка иң беренче тынычлык телим. Дөньялар имин булса иде, тынычлык урнашса иде илләр арасында. Иң беренче теләгем шул. Кешеләр бәхетле булсын өчен, тыныч яшәсен өчен нәрсә кирәклеген мин әйтеп тә бетерә алмыйм инде. Бер-береңне аңлап, бер-береңне санлап, сабыр булып яшәү кирәктер бу дөньяда. Кай вакытта ул безгә җитеп тә бетми инде сабырлык. Менә сабыр төбе сары алтын дигәннәр бит инде элеклектәннән. Бер-береңә ошып кунмыйча гына, сабыр гына, матур гына яшәүләргә ни җитә. Тормышта гаиләләрдә тынычлык булсын өчен дә ул шулай кирәк. Теге шун мәхәббәт белән янып киеп кенә яшәү түгел, бер-береңне аңлабрак яшәсәң тормыш тыныч була, балалар тынычлыкта үссеннәр. Күп сүзләр сөйләргә була инде, менә матур гына, кыска гына әйтеп бирә белмим. Яхшы, рәхмәт Фейма апа килгәнегез өчен, җылы матур әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Шушының белән бүгенге чыгарылышыбыз азагына якынлашты. Исән сау булыйк, сау булыгыз.